Yaponiyadan яңалыклар. Мин Гөлнара. Мин Алсу. Нинди матур фон алсы аркаңда. Кайда ул? Әйе, бу тау минем соңгы менгән тауым. Миянору тауы, Якушима утравы. Әйе, соңгы дигәчтә, Соңгы соңгы йөз, дигәчтә йөз тауның 100 соңгысы, тауның соңгы йөзенче. тауы, име? Әйе. Котлыйбыз, котлыйбыз. Бик башкарып чыктың, тәки барысына да менеп йөреп чыктың бит. Әйе, Аллага шөкер. Афәрин. Яшел гөл, яшел инде. Ел әйләнәсе яшел була икән. Тауны йөреп чыктың да дәвам итәсеңдер бит. Әйе, әлбәттә. Тауга менгән тауларга тагы да менәсеңме? Кабат-кабат. Менергә телим кайберләренә, әйе. Якында булганнарына инде. Якыннарына тагын бик менә үзенчәлекле булганнарына, менәсе килгәннәренә. Афәрин, котлыйбыз. Яңадан котлыйбыз. Рәхмәт. Таулар Рәхмәт. турында яңадан видео төшерергә кирәк. Алла Тауны берсе. аңлатып. Ярар, менә Мгм. хәзер без Япониyadan яңалыклар дип атналык иттереп тапшыру башларга булдык. Менә беренче яңалыгыбыз, беренче яңалыктан башлыйбыз. Япония быел март ayında рекорд санда чит ил туристларын кабул итте. Бу айда, бу март ayında Японияга 3 миллионнан артык турист килде. 3 миллион. Байтак, байтак. Көненә күпме дигәнсез? 100 мең. Көненә 100 мең турист дигәнсез бит. Япониягә килгән барысы инде. Бу Япониядә беренче тапкыр бер ай эчендә килүчеләр саны 3 миллионнан артты. Һәм әлбәттә март ayında, нигә март ayında шия үсә. Сакура, име? Әйе, сакуралар үсә. Һәм шул сакураларны карарга килгәннәр инде март ayında. Ләкин быел сакура бик соң ачты түгелме? Әйе, соңрак булды шул. Бер-ике атна. Апрельгә калды, име? Хәтта Әйе. апрель башларында. Һәм булар Америка, Филиппин кебек илләрдә Пасхалия, Пасха бәйрәменә туры килгән. Шуңа да күп кеше килгән бу март ayında. Март ayında Япониягә 290 мең Америкадан килгән. 290 меңе Америкадан, 663 меңе Көньяк Кореядан, Тайваннан 484 мең, Кытайдан 452 мең һәм башка илләрдән Канада, Германия, Индия, Һиндстан, Италия, Мексика, Вьетнам килүчеләр саны бик күп булган. Татарстаннан юктыр инде. Бардыр, нигә булмасын. Бардыр. Килгәлиләр. Ләкин бик күп кеше менә туристлар арасында күбе кытайча сөйләшүчеләр әлбәттә. Тагын нинди телләр? Тай теле мин бик күп ишетәм. Монда Таиланд язылмаган, Таиландтан да бик күп килүчеләр. Һәм әлбәттә йен, Япон акчасы. Йен да бик арзанланды бит инде. Менә ул да бик сәбәпләрдән берсе булып тора. Очсыз күп итеп алалар, шундый очсыз микән дип карап торам инде. Брендлы берләр алалар, име? Шундый. Брендлар. Кытайлар, шундый сумкалар, сәгатьләр, анда Gucci кибетләрендә сыпыртып алалар инде, сыпыртып. Әле сыпырып алалар. Сыпыралар, шундый күп итеп алалар. Хөкүмәт. Мин карап торам, шундый сатырга алалармы икән дип тә уйлыйм инде кайбер чакта. Синең яшәгән җирдә ничек анда туристлар бармы, йөриме? Минем яшәгән җирдә бик күренми алай. Тыныч, Аллага шөкер. Күренми. Өченче көн Токиога барып кайттым. Шундый күп инде менә, кәмәт күп. Менә башларым әйләнә башлады. Шул миннән. Кешедән. Гел иностранецлар инде, гел чит ил кешесе. Чит ил кешесе, син дә чит ил кешесе. Мин дә шулар арасында йөрим инде. Мин дә чит ил кешесе дип кабул итәләр инде. Японкалар. Бездә Киотога барганда, Киотода бер япон күрмисең, бер япон юк. Барысы чит ил кешесе, шундый бик гаҗәеп хәл. Чит ил туристлары гыйнвар, март айларында, менә бу 3 ай эчендә, 175 триллион йен, якынча 11 сикердем әллә. Hepsi өстәлгә менә сикертә. Ал янына. Якынча 13 миллиард. 13 миллиард. Тыңлыйбыз бергә яңалыкларны. Якынча 11
milyar dolar sarf ettiler. Buna Heybet bit indi менә, heybet bit. Yaponiya için. ekonomika için bir heybet. Ekonomika için bir heybet de, lakin kayber Japonlar bu halden bir kanaat tügel. Lakin kilişler bir medeniyetli yaxşı tertipli kişiler kile huligan itip yürümegeç bir rahat. Bizlerde de şunda Japon kebek niteler, tutalar özlerin. Nişik buldu? Bu birinci haberimiz. Hazır ikinci yanılıkka köşebiz. İkinci yanılık da acayip. Japonya'nın Kansai aeroportu bizning mında Osaka aeroportu bulaydı. Japonya'nın Kansai Halkara aeroportunda 30 yıllık tarihinde bir qaşanda bagaj yo'qolmagan. Bagajni yo'qolmagani bir topqirda 30 yılda uylab qaralısın. Менә сиңа яңалык. Менә сиңа яңалык әкәмәт мин моңа Ышанырлык түгел, әйме? М? Ышанырлык түгел. Жанрлык түгел. Ничек инде менә 30 ел, ул 30 еллык аэропорт инде. Бер тапкыр да югалтмаган. Монда бит инде шундый күп турист килә, нидән? Киотога киләләр, Нарага киләләр, Осакага киләләр, бик туристик урын. Бер багаж да югалтмаганнар. Югалтыңмы багажыңмы? Юк, югалганым юк. Үзем кешеләрнекен ишеткән бар менә. Татарстанда, башка җирләрдә. Икенче көнне килә инде аннан соң. Икенче көнне ярый, тиз килә икән. Мин дә шулай ишеткән бар. Тиз 1-2 көннән соң килә. Мин дә укучым белән сөйләшкән идем, япон укучым. Ул да Америкада югалткан, 2 көннән соң килгән. Ничек инде, әйберләрем югалды дип. Миңа сорый, синдә югалткан булдымы ди. Мин әйтәм, юк, гомеремдә бер тапкыр да чемоданымны, багажымны югалткан булмады. Сәбәбе нәрсәдә? Чөнки мин багаж белән йөрмим. Мин багажсыз, менә ручной багаж ни диләр әле? Кул багажы. Кул багажы гына миндә, рюкзак белән. Бакпак дип әйтәләр индеме? Бакпак белән генә йөрим мин. Шуңа юк шундай. Менә Япониядә гына түгел, яки Сингапур, Малайзия якын илләргә, Хонконгка барган вакытта да гына түгел, менә Канадага, Францияга, Европага барган вакытларда да гел рюкзак белән генә бардым. Шул, кирәк түгел, әйме? Андый чемоданнар белән маташырга, әйберләр куеп. Бар дөньяда бар әйбер бар. Бар нәрсә бар. Нигә кайтырга, әйме? Теге бик кирәкле инде, менә бер атнага барасың бит инде. Бәлкем бер айга барган очракта бәлкем. Кирәк дип алып барга була инде. Минем очракта инде бер атнага гына барып кайтам, ул бер атнада миңа нәрсә кирәк инде анда? Миңа барысы да нигә сыя? Рюкзакка сыя. Күчтәнәш. Мин үзем күчтәнәш. Көтөргә яратмыйм мин ул багажны бит көтөргә кирәк. Теге чыгуын Япониядә мәсәлән Окинавага барабыз инде, мин сразу китергә яратам. Менә самолет очкычтан төшәбез дә китәбез. Бу аэропорт 1994 елда ачылган икән. Менә 30 еллык бер аэропорт икән. Елына уртача 20 миллионнан 30 миллионга кадәр пассажир килә икән монда. Бу аэропортка елына 30 миллион тирәсе пассажир килә. Елына 30 миллион. 30 елда ничә миллион? Дигән сүз, һәм бер багаж югалмаган. Бу бик гаҗәеп, фантастика. Рекорд аның персоналының, авиакомпанияләрен һәм анда багаж белән эшләүче башка компанияләрнең тырышлыгы аркасында булган. Әлбәттә шулай инде. Kansai Халыкара аэропорты бу соңгы елда якынча 10 миллион даны багаж белән эшләгән. 10 миллион багаж үткән. Бер елда, менә бу соңгы елда 23-24 елында. Бу Осака аэропорты булган бармы? Осака аэропорты. Юк, булганым юк. Юк, әйме? Осакага ничек киләсең? Шинкансен. Шинкансен белән әйме? Поезд белән киләсең. Яисә машина белән, кара юлдан килергә була инде. Бу Осака аэропорты
Ясалма утрауда түзүлгөн. Ясалма утрауда һәм бик ерак ул шундай. Монда Осакада 2 аэропорт бар. Анда Итами аэропорты бар. Итами аэропорты бик негенде бик уңайлы шундай. Безнең өчен. Бу Кансай бераз ерак, анда барырга кирәк инде 1-2 саат. О, ерак, шулаймы ни? Ерак һәм ни кебек инде, Нарита кебек. Нарита белән Ханеда кебек инде. Токио өчен. Ясалма утрауда ясалган, түзүлгән. Һәм бу Кансай халыкара аэропорты пассажирлар сонын арттырырга уйлый, планнары бар менә шундый. Арттырачак. Чөнки киләсе елның апрелендә 2025 бөтен дөнья күргәзмәсе Осакада узачак. Осака Экспо дигән һәм хәзер Осака шуңа әзерләнә инде. Апрель аенда Экспо регионга якынча 28 миллион турист килер дип көтәләр. 28 миллион. Менә бит. Япониягә кагылышлы яңалыклар була инде әлбәттә. Һәм менә узган апрель аенда Голландиядә яшәүче Алия Исхаки, пианист, татар пианисты, Япониядә концерт белән булып китте. Токио, Япониянең баш каласы Токиода һәм Төньяк утрауда Саппорода булды концертлары. Һәм бу концертларында татар композиторлардан әсәрләр яңгырады. Аңладыңмы, карадыңмы? Карадым, шундай прям күңел тулаймы? Күңел тулай, шундай. Килә. Илһам Шакиров җырлый торган, әйме? Илһам Шакиров җырлыйдымы? Илһам Шакиров җырлый. Сандугач, сандугач, китмә, сандугач. Канатларың талдырып, туган җирне калдырып, бездә туып үстең син, чык суларын эчтең син. Кушымтасы мондаймы? Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам, дусларыма җырлар өчен җырымны тотып калам. Син китәсең, мин калам, дусларыма җырлар өчен җырымны тотып калам. Алия Исхаки, татар пианистын тагы көтеп калабыз. Тагы килергә насыйп булсын концертына. Барып күрергә, барып тыңларга. Талия бардымы? Талия барды. Талия барып кайтты. Ничек узган, ничек ошаттымы концертны? Ошатты, шундый ошатты. Менә башыннан ахырына хәтта карап бетергән. Ярый бардым, ди инде. Җылаган инде күз яшьләре белән. Җырный белән уйный башлагач. Тагы күбрәк килсеннәр татар концертлары белән. Алия Исхакины тагы көтеп калабыз. Алия шундый кошелек подарок иткән. Шундый матур ул, шундый кызыл төстә. Алла, матур, бик матур, бик акчалы булсын, ничә акча Менә бу Алсу Мусаирова дигән кыз ясый. Дизайнер. Өч мочи. Нәрсә ул? Өч моти Т белән язылганында, ләкин без Ч дибез инде. Өч мочи, өч почмак белән татар милли ризыгы өч почмак, япон милли ризыгы мочи берләштереп ясаганнар. Менә яңа десерт. Казанда име бу? Казанда. Түбәтәй ресторанында. Аны шундый Беләм. яңа ризык уйлап чыгарган. Булай күрсәтсәм күренә. Күрдем. Менә шундый шәмәхәт төсендәге булганы нидер инде аның? Җиләктер инде, карлыгандыр, нәрсәдер, зәңгәр җиләк дигән. Казанда өч мочи. Түбәтәй ресторан чылбырында кызыклы десерт пәйда булды. Өч моти. Шулай итеп, иҗат итүчеләр татар һәм япон ашларын, танылган ризыкларын берләштерергә булганнар. Афәрин. Өч почмак формасында дөге камыр була инде бу мочи бит инде дөгедән ясала. Ничек микән аның тәме? Ашап карарга кирәк менә Казанга баргач. Казанга баргач ашап кара. Чәк. Кытай диме? Кытайда хамыр шундый нинди генә төре юк име ул чәчәкнең. Исем китте. Шундый
Şunday leňgi temlerde, leňgi tüslerde, nindigine şunday niýeli bolýmy? Jiňel Kytaýnyky. Tokyo'da satalar ema kurduk. Alla şunday Koyduk. oşaw jiňel. Ballı da tügül ol şunday bek tege. Biziň şek bek bally bit endi köp aşap bolmaý. Ona şunday köp aşarga bolar. Bu adnanyň ýangalyklary tamam. Uşatgansyňyz diýip bilýbis. Uşatsagyz bizge yürekke basygyz. Yürekke basygyz, like'larga goýýygyz, uşat diýigiz, üst kommentlaryňyzy ýazyp bizge galdyrygyz. Karalygyz üçin bek zor rahmat. Itibaryňyz üçin zor rahmat. Kommentlaryňyzy, fikirleriňizni kütüp galabys. Ikinci adnaga jymga gün kiş bilen ýaňadan görüşkençe kadar. Sag bolygyz. Sag bolygyz.